Işsiz Müslim topşuların qorisiz yanılıqlar çıkarılışı bilen studiyada min Rimma Avzalova jilligibizde buğan vaqigalar turunda qısqaşa. Jeye kuru bilen taziklendiru remont işleri başlana. Müslim için bu gadati hal. Sotsial obyektlar tüz kıyafetini özgerte, qotli yurtlar işi aldında tüziklendiru işleri bara. Yollar remontlana, trotuarlar yasala. Bu yıl Müslim'nin kooperativ uramına remont rekonstruksiya yasalacak. İş indi başlandı. Yanarış geçirüşü uram turunda Liliya Şeymiyeva reportajında. Müslim'nin kooperativ uramında remont işleri baruı turunda rayondaşlarыбыз haberdardır indi. Bu uramdan yürüyüşe jeyevliler de, moşina örtüşler de, nindi bitmegen remont indi bu dep zorlansa da yoqın oralarda biri de motor özgərişler hem oңайлықлар bulaşaq. Ilk yasalgan trotuarlarımız bik udashni çıkmadı diye gerek. Çünkü yağmur yağganda da kış günü de kışıga bik oңайлы түгел indi. Rekonstruksiya işleri için Respublika hem rayon büdjetinden 28 milyon сум акча каралган. Әлеге средстволарга юлны киңәйтеп бордюрлар кую, яшел зона ясау, тротуарлар эшләү планлаштырылган. Урамны ясаганда инде шул яшел зонасына инде безнең анда аерым светильниклар да куелачак. Ол безнең үзебезнең Müslim стиле да булачак. Махсус скамейкалар да, урыннар да булдыр дип күздә тотыла. Шулай ук аннары яшелләндерү дә булачак. Анда инде агачлар да, бустаниклар да утырту күздә тотыла. Rekonstruksiya вакытында кооператив урамында тротуарлар ике яклапта кешеләрнең койма буеннан узачак. Бордюрлар ясау өчен бүген инде җепләрдә сузып куйганнар. Район электр шелтәрләре җәмгыяте хезмәткәрләре юлны киңәйтү хисабыннан электр баганаларын күчереп утырту эше белән мәшгуль булдылар. Бу эш Октябрь урамы чатыннан алып Пушкин урамы чатына кадәр башкарылды. Монда инде безнең ремонтный бригада эшли. Сорманнан килде кран эшли. 2 көн эчендә моны бу эшне төгәлләп чыгарга планлаштырабыз. Жеюлләрдән дә, рульдәгеләрдән дә юлда игътибарлы булуларын сорыйбыз. Ремонт барган чорда эш техникасы да шактый җәлеп ителгән. Бу урамга керүнең кирәге булмаса, шоферлар урап узу җаен карасын. Юл билгеләре куелмаган булса да, рульдәгеләр әлеге урамда ремонт баруын истә тотсыннар иде. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаипова, Müslim телевидениесе. Müslimni motorlarda yeşillendiriu hem tüzüklendiriu üzerinin ülüşü zor. Jilligibizning tüzüklendiriu jiyiştiru allar üstünde. Yeşillendiriu için üsüntilerini de şuşu uyuşma hazırlayı. Şul haqda to'g'riroq aldağı syujetda. Районның яшелләндерү һәм төзекләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләренә җәйге каникулларда мәктәп укучылары да ярдәмгә килә. Пушкин урамында утыртылган чәчәкләрне тәрбияләү һәм шүпләрне утау белән мәшгуль алар. Балаларның шушлай җәйкене эшләүе беренче чиратта үзләренә опыт җыю. Алар бик күп опыт җыялар, эшкә өйрәнәләр, коллективта үзләрен тотарга өйрәнәләр һәм материаль яктан да бик зур ярдәм була. Күмәк эш һәр вакыт нәтиҗәле була диләр. Без эшкә килгәндә яшелләндерү һәм төзекләндерү предприятиесе хезмәткәрләре инде җиң сызганып эшкә тотынган була. Мин менә ничә елларында 5 ел Октябрь җирлегендә имам хатип булып эшләйм. Менә шул яшелләрне төзекләү оешмасына җылда киләм. Минем чәчкәләр бирәләр. Аларга мен бик зур рәхмәтле. Аларга алда көннәрендә дә зур уңышлар, сәламәтлек, семья бәхет теләйм. Мен гимназияда 8-нче сыйныфынан укучысы. Һәм мин җәйге каникулларда эшкә кердем. Яшелләндерү өчен безнең Müslimне. Мин сусибама һәм шубутым. Халык телендә Пушкин урамын Müslimнең Бауманы дип юкка гына әйтмиләрдер ул. Моторлык, төзеклек белән балкыган урамны гөл шүлмәге белән тиңләп булыр иде. Бер генә бөртек чүп тә күрмәссең анда. Шушы гүзәллекне тудырган эшчеләр исә үз хезмәтләре белән лаеклы төстә горурлана ала. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаипова, Müslim телевидениесе. Müslimni tüzüklendiriu için күләмле эшләр башкарыла. Шул ук вакытта игътибардан читтә калган моментларда бар. Кооператив урамында коллегаларыбыз канализация чокырының өсте ачык булуга игътибар иткән. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Müslimдә кайбер урыннарда канализация чокырларының ачык булуын күреп шаккатты. Күзеннән су белән тулган кеше биеклеге кадәр чокыр бер нәрсә белән дә капланмаган. Кооператив урамының 152 А йорты территориясе бу. Биредәге катлы йортта яшәүчеләр елга кайткан оныклары өчен борчылып, чокыр авызын кулдан кадакланган берничә такта белән генә томалап куйган. Ләкин бу бик куркыныч. Бала бу чокырга төшеп китсә, эзләп алырмын димә, Ходай күрсәтмәсен. Йорт янындагы элекеге тулай торакның бәдрәфе сүтелгән, ә урыны күмдерелмәгән. Төшеп китсәң, чыгармын димә. Кооператив урамындагы күп фатирлы 229 йортның канализация чокыры да ачык булып чыкты. Анысының суы булмаса да шулай куркыныч тудыра. Шушы йортта яшәүчеләр бу мәсьәләне тизрәк хәл итүләрен сорый. Моннан чебен чыга, шул хәтле сосы чыга. Аның бер ярыгы бар. Мин анда кыш көне бер таны каплап куйган, аны алып атканнар инде. Балачага төшә икән, балачага үләм монда. Шул хәтле куркыныч, балачагалар йөри бит монда.
Яңадан үкенерлек булмасын өчен мондый кимчелекләрне вакытында хәл итәргә кирәк. Җаваплы службалар бу проблеманы тиз арада хәл итәрләр дип уйлыйбыз. Лилия Шаймиева, Ольга Шигаипова, Мөслим телевидениесе. Язгы кыр эшләре төгәлләнде, тик авыл хуҗалыгында эшнең туктап торганы юк. Бүген чәчүлекләрне корткыч бөҗәкләргә һәм төрле авыруларга каршы эшкәртү бара. Терлекчелектә дә эш тукталып тормый. Җәй мул савым чоры. Туган як агрофирмасында эш барышы турында алдагы сюжетта. Күкмара кызы Алсу Бабаева Туганьяк агрофирмасының югары табын бүлекчәсендә ясалма орлыкландыру техника булып эшли. Әлеге тармакта инде 30-нчы елын хезмәт куя. Фермабызда 700 баш сыерлар бар. Шуларны каплатабыз. Без 2 кеше. Агрофирманың 700 баш савым сыеры бар. Бу астаналар саны каплату дәрәҗәсенә җиткәннәр белән бергә 320 баш, 280 баш бозаулары бар. Менә шуларның һәммәсен карап өлгерергә җитешә Алсу апа. Аның эш сәгате иртәнге 4 тулып киткәч башлана. Сайлаган һөнәренә тугрылыклы, намуслы тырыш кеше. Без аңа сакланабыз ди агрофирманың баш мал табибы Илнар Сабирҗанов. Алсу апа безнең агрофирмада 30 ел эшли. Үзе өчен бик яратып эшли. Мал тирәсендә инде осемнение, әйбәт осемниелар да бара. Вакытында каплатырга, иртән торышка килергә инде иртүк. Алсу апа ясалма орлыкландыру өчен хезмәттәше Клара Хатипова белән бергә башкара. Сыерларны каплату тулысынча ясалма рәвештә башкарыла. Агрофирмада бер генә баш үгез дә юк. Каплату эше сыерның теләгенә карап алып барыла. Эштән кайткач үз ихатасындагы малларны да карый. Сыеры, тонасы, бозавы барысы 10 баш. Ничек җитешәдер? Әле бит 3 баласы, 5 оныгы да бар. Хезмәтеннән тәм табып эшләгәнгә шулай яшь, матур сакланды ул диләр аның турында хезмәттәшләре. Бу чыннан да шулайдыр. Яшьлек матурлыгын югалтмаган Алсу апага сакланырга гына кала. Лилия Шаймиева, Ольга Шигаипова, Мөслим телевидениесе. 2018 ел Россиядә волонтерлар елы дип игълан ителде. Волонтерлар хәрәкәтенә кушылучылар Мөслимдә дә бар. Районыбызда игелек кыл волонтерлар хәрәкәте эшләп килә. Бүген әлеге хәрәкәт активистлары район җитәкчелеге һәм иҗтимагый хәрәкәт җитәкчеләре түгәрәк стол артында сөйләшүгә җыелды. Аларның фикерләрен Фәридә Гайнетдинова да тыңлады. 2018 ел Россия Федерациясе президенты Владимир Путин указы белән иреклеләр һәм волонтерлар елы дип билгеләнде. Түгәрәк стол артында узган сөйләшүдә дә сүз игелеклелек, ярдәмчеллек һәм шәфкатьлелек үрнәкләрен күбрәк башкару хакында барды. Муниципаль район башлыгы Рамил Муллин да шушы хактагы фикерләрен җиткерде. Волонтерство мөгаен кешенең яшәү рәвешедер. Яшәү рәвеше, менә битараф булмыйча җәмгыятьтә булган, яисә булмаган, яисә нидер яңалыкны кертү, чыннан да үз өлешен шушы дөньяда табыр өчен китерелгән бер мөмкинлектер. Район башлыгы киңәшчесе Рафаэль Шарифуллин да волонтер булу, ул үзеңнең көчеңне, үсешеңне күрсәтү дип билгеләп үтте. Волонтерство это в том числе это возможность личного роста. Көчлерәк булырга, ачылырга дөньяга. Шуңа күрә без менә Илшат Римасович белән дә именно шушы аспектны күз алдында тоттык, чтобы яшьләргә теге какой-то вот опять нагрузка түгел, а именно ачылырлар өчен. Яшьләр артыннан и рабочая молодежь. Чарада катнашучыларга волонтерлык хакында видеоролик күрсәтелде. Сөйләшүдә катнашкан һәр кеше үз теләген язды. Соңыннан әлеге теләкләр капсулага салып, Мөслим йөрәге скверындагы йөрәк төбенә урнаштырылды. Киләчәк буын 20 елдан соң әлеге капсуланы ачып, андагы язма теләкләрне укыячак. Безнең бүгенге көн үзәк мәсьәләбез ул волонтерлык һәм аны районыбызда җәелдерү. Волонтерлык ул үзенең күңеле белән теләп яхшы гамәлләр кылу, игелекне уяту, киләчәкне яктырту һәм яшь буынга дөрес юл күрсәтү. Мин волонтер һәм волонтер булуым белән бик горурланам һәм сезгә дә волонтер булырга киңәш итәм. Мөслимебез игелекле кулларда. Игелек кылырга бер кайчанда соң түгел. Шуңа күрә дә һәр көне без игелекле гамәлләр, матур эшләр белән үтсен. Яшәү рәвешебездә бары тик игелек белән тулы булсын иде. Фәрдә Гайнетдинова, Ольга Шигаипова, Мөслим телевидениесе. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе якынлаша. Бәйрәмне райондашларыбыз нинди уй-ниятләр белән каршы ала? Гомумән, Сабан туй нинди фикерләр уята? Әлеге сорауларга җавап эзләп хәбәрчеләребез Мөслим урамнарына чыкты. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туй җитәргә дә санаулы гына көннәр калды. Нинди бәйрәм ул? Халык аны ничек каршы ала? Ничек әзерләнә? Элеккеге чорлар белән нигә чагыштыра? Респондентларыбызны тыңлыйк. Сабан туе халкыбызның иң изге, борынгыдан сакланып калган бердән-бер бәйрәме. Аны яратмаган кеше юк инде. Һәр вакыт катнашабыз. Милли бәйрәм бик яратып көтеп алабыз. Кызларыбыз, оныкларыбыз инде дөресрәге ел сайын массовкада катнаша.
Бик күңелле, бик яратам Сабантуйны. Яш кыз бәләкәй вакытларда бик күңелле үтә торган ик, карый торган ик, көтеп ала торган ик, бәйрәмнәргә әзерләнә торган ик. Бик күңелле бәйрәм ул Татарстан. Мен инде бу уеннарга да катнашам үзем. Капчык сугышларына, шүлмәк атышларына ел сайын катнашам. Аллаһ Тәгалә Сабантуйга матур көннәр бирсен. Барыгызга да исәнлек, саулык. Бик матур бәйрәм. Безнең татар халкының үткәнен чагылдыра торган, хәзергесен чагылдыра торган бәйрәм бит инде. Сабантуй безгә бик күңелле бәйрәм. Ул ни бәйрәме? Милли бәйрәм. Бүтән татар халкының милли бәйрәме. Безне күптәннән көтеп алабыз. Игеннәрне чәчеп, бетергәннән соң безнең зур бәйрәме татар халкының. Якынлашып килүче Сабантуй бәйрәмнәре белән райондашларыбызны котлыйм. Авылдашларны барсында. Ел буе көтеп алынган бәйрәм күңелле, истә калырлык итеп булсын. Иң мөһиме, Ходай көнен бирсен. Яше карты рәхәтләнеп, күңел ачырлык булсын. Лилия Шәймиева, Ойгыр Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Сабантуй милли йолалар, милли гырыф-гадәтләр сагында тора. Әбиләребез Сабантуйга дип сөлгеләр шиккән. Сөлге шигүчеләр бүген сирәк әлбәттә, амма күңел матурлыгын төсләр аша чагылдыручылар бар әле. Шуларның берсе Мөслимдә яшәүче Рәзифә Кәпирова. Әллә нинди оста кешеләр бар икән җир йөзендә дип уйладым Мөслимнең пятилетка урамында гомер итүче Рәзифә Кәбироваларда булып кайткач. Аларның ишек алларына үзенчәлекле брусчатка түшәлгән. Быел 80 яшьлек юбилейын каршы алачак оста куллы райондашыбыз үзе ясаган аны. Мин гомер буе строитель 16 яшымнан. Әнкәйне өйдә мин слауслыйдырым, гөлмәгә баргаштан шкатурмалар урышадым. Дөньяда нинди стройка бар, шуны эшләп менә моны да киләләдем, мин ни кушсалар, убылнәт итмәсеннәр дип. Җилдә җитез бик хәрәкәтчән райондашыбыз бер генә минутта тик тора торган түгел. Бу шөгыльленә инде аның 8 ел вакыт үткән. Телевизордан күрдем, бер усы әдәме бөтен ихатасын әрештергән Ижникамскидан. Шуннан балаларга бөкөп кайтыгыз мыйда, минем дә бер эшләс килә. Ана беренче мушаларга эшләдем. Рәзифә апаның әлеге вак эшкә тотынуның төп сәбәпчесе шулай да яңгыр суы була. Мунчага барган саен галошыма су кереп интектерде. Шуннан соң исәбенә кердем дә тотындым ишек алдын тигезләргә ди ул. Ләззәт, тем топмасам яны эшләмим дә бит. Бу бит мәҗбүри транш түгел. Именно мин файз эшләмә дигән эшләдем. Ләззәт үземә йөрәгемә май булсын дип. Аларның ишек алдында иңе берәр метрлы 3 сукмак ясалган. 5, 6 һәм 8 метр озынлыктагы әлеге сукмакларны ясау өчен шул кадәр төгәллек, сабырлык, түземлек кирәк бит. Рәсемнәре генә дә ни тора. Тормыш иптәше бу шөгылен башта хуплаган булса да, хәзер сәламәтлегенә зыян килмәсен дип борчыла. Бик эшләтәсе килми, саклый ул Рәзифә апаны. Аңа берничек тә запретить итеп булмыйдыр. Хәзер генә әзрәк сәламәтлеге бетеп бара башлагач кына тыңлый башлады. Моңынчы җиде кемгә әйтсә дә, бүке җыйдылар, даже ширмешәннәрдән җыгып кайттылар. Тормыш иптәше Фаиз белән алар бик бәхетле гомер кичерәләр. Бу гаиләнең ихатасына атлап керү белән ниндидер нур, җылылык бөркелә. Бакча тутырып үскән матур гөлләр, виноград, чия агачлары янында, ясалма чәчәктәге бал корты да җил уңаена әкрен генә әйләнеп утыра. Ихатада тынычлык, гүзәллек хакимлек итә. Лилия Шәймиева, Ойгыр Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар реклама блогыннан соң Мөслим районны имам мөхтәсибе Габделкәрим хәзрәт Моратовның котлау мөрәҗәгатен карый аласыз. Мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Год безлимитного интернета на тарифном плане Айда. Зайди на сайт start.litai.ru, узнай подробности и забери свой код. Мобильная связь Литай.
Этим летом Театр оперы и балета приглашает всех ценителей классической музыки на международный фестиваль «Шаляпин. Нуриев. Казань». Грандиозные постановки в исполнении признанных артистов мирового уровня на сцене Театра оперы и балета. Билеты в продаже с 25 апреля. Boy tarixli zamancha bezalishli yolqin jurnali. Har birimizning bola chag'i onun bilan beyli. Jurnal bilan bolalarimizni da do'stlashtirib, yolqin kelajakni yoqtirdi. Pochta bo'likchalarida yoki saytdagi sil tomosha yozilirga mumkin. 12+. За 2017 год в Татарстане жертвами пожаров стал 141 человек. Более 65% погибших находились в состоянии сна. Как сберечь жизни близких людей? Автономные пожарные извещатели. Простые и легкие в обращении. Крепятся с помощью саморезов. Не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Стоимость невелика. Эффект максимальный. В нашей жизни есть символы, которые дарят ощущение чуда, показывают нашу любовь или помогают не забыть. Долгое время красная гвоздика была символом памяти об ушедших от нас ветеранах. Сегодня значок «Красная гвоздика» становится способом помощи ветеранам, живущим среди нас. Дети на дорогах, будьте внимательны. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaykum, hurmatli, aziz din qardaşlarım. Her barchamizga Allah Rabbimizning salamlari, rahmatlari ham barakatlari nasib bo'lsin. Allah Rabbimizning rahmati bilan yil aylanasindagi eng xayrli oy bo'lgan izgi Ramazan oyын әлі qachon g'ina sog'inib kutgan edik. Endi izgi oyning so'nggi kunlarini o'tkazamiz. Allah Rabbimiz izgi oyda qilgan izgiliklarimizni o'z rahmati bilan qabul aylasin. Har bir kunda tutgan urazalarimiz qabul bo'linib, shu uraza g'ibodatlarimiz mangilik jahannam o'tindan yirag'ayubizga sabab bo'lsa edi. Allah Rabbimizning va'dasine erishib, har bir avuz ochgan kishada iftar qilgan vaqtlarda biz de jannatga kiritilashak Allohning suyukli bandalaridan bo'lsak edi. Allah Rabbimiz shu izgi oyda qilgan, so'ragan duolarimizni bosh iyib, rukuh sajdaga ketib turg'izgan namozlarimizni, bir-birimizga bergan, ko'rsatgan yordamlarimizni barisida o'z rahmati bilan qabul aylasin. Bir yoqdan Allohga shukr, urazamizni tutib chiqa oldik deb suyunamiz. Ikkinchi yoqdan ko'ngillarimiz birozgina burshiladi. Tag'in qachon kelirmikan shu barakatli kunlar ham tunlar deb, tag'in bir yilga shu izgi oy bizdan ketib endi deb ko'ngillarimiz albatta bu oyni sog'ina. Chunki bu oyda
Аллаһының рәхмәте белән без Раббыбызга тагы да ныграк якынайдык. Шушы айда без үзебезнең кимчелекләребездән котылдык. Шушы айда безнең гаиләләребезгә бәрәкәт килде. Шушы айда хисапсыз әҗер-саваплар тупладык. Шушы айда махсус Эр-Райян исемне капкадан җәннәткә керүчеләр исемлегенә ирешә алдык. Аллаһының тәүфигы һәм рәхмәте белән. Иң мөһиме, Раббыбыз Аллаһ кабул итсен. Инде алдыбызда якын киләчәктә ел дәврендәге иң олуг бәйрәмнәребезнең берсе Айдул Фитр, ураза гаете тора. Хөрмәтле кардәшләрем, газиз милләттәшләрем, хөрмәтле апалар, абыйлар, егетләр һәм кызлар, саби балалар, һәр барчабызга алдыбызда торган менә шушы бәйрәм көне, ураза гаете тормышыбызга иминлек китерсен. Күңелләребезгә иман байлыгы алып килсен. Җаннарыбыз борчулардан имин булып, тормышларыбыз бәрәкәтле булып, бәхетле көннәрдә, имин төннәрдә яшәргә насыйп әйләсен. Нәкъ менә шушы Рамазан айы төгәлләнгәннән соң без бәйрәм итә торган гает көнендә чыннан да ул безнең өчен бәйрәм булса иде. Гөнаһларыбыздан, хаталарыбыздан кутылып, хисапсыз әҗер-саваплар туплап, шушы бер ай дәврендә кылган изгелекләребез кабул булынып, Аллаһ Раббыбызның сөекле бәндәләре дигән исемгә лаеклы булып, гаетләребезне чын җиңү белән үткәрергә Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен. Амин. Барыбыз да белгәнчә, гает бәйрәмебез быел безнең җомга көненә 15 июньгә туры килә. Мөслимебез җирлегендә гает бәйрәме шушы көн тәртибе белән сезне таныштырып китәсем килә. 15 июнь көнне безнең иртәнге сәгать 7-дә Мөслим Җамигъ мәчете бинасында гает вагазы башланып китә. Һәм сәгать 8-дә гает намазы укылачак. Гает намазын укыганнан соң бергәләп шушында килгән кардәшләребез белән, абзыйларыбыз, апаларыбыз, егетләребез белән бергә инде мәчет янына чыгып, шунда Аллаһының рәхмәте белән иншалла гает коймагыннан һәм гает чәйеннән авыз итәрбез. Шул ук вакытта барыгызны да чакырып калабыз шушы бәйрәмгә. Безнең гает намазы укылганнан соң шушы чәй табыны алдыннан зур гына бер ниятебезне сезгә күрсәтәчәкбез. Аллаһының рәхмәте белән зур бер планыбыз бар. Киләчәктә вакыф фонды дигән вакыф өлкәсендә, инде шушы динебез өлкәсендә бер ярдәмче бина булган, бер шундый үзәк ясарга, менә шуның белән сезне таныштыру булачак һәм инде иртәнге чараларыбыз шуның белән төгәлләнәчәк. Көндезен җомга көнгә туры килгәч, әлбәттә 12-дә җомга намазын башкарабыз. Һәр берегезне чакырып калам, җомга намазына да килегез. Бергәләп шушы бәрәкәтле көнне гает намазларында бергәләп укыйк, җомга намазларында бергәләп укыйк. Җомга намазы төгәлләнгәннән соң сәгать 1-дә Аллаһы бирса кояшлы матур көн булганда без инде бергәләп кояшлы ык паркына төшеп, шунда гаилә бәйрәме ясыячакбыз. Балалар өчен дә аерым күңел ачу чаралары булачак. Хатын-кызларыбыз өчен дә аерым чаралар була һәм ир-егетләребез өчен дә төрле көч сынашу чаралары булачак. Аерым инде сатулар да булачак. Кемгә күчтәнәчләр алырга кирәк булса, һәм шул ук вакытта инде әлбәттә гает хөрмәтеннән тәмле ризык та әзерләнәчәк. Пылавын да пешереп, боткасын да пешереп, шулай итеп бер матур гына бәйрәм чарасы ясарга Аллаһының рәхмәте белән ниятләп торабыз.
Кунак булып атларыбыз да киләчәк, саби балаларыбыз атларда да йөри алачаклар, Аллаһ бирсә, көймәләрдә йөзүдә булачак. Шуңа күрә барыгызны да чакырып калабыз. Рәхим итегез, бәйрәм көннәребездә шушы чараларны бергәләп, тату булып, бер-беребезгә күркәм мөнәсәбәт күрсәтеп үткәрик. Һәм кичке чарабыз да бар безнең. Инде караңгы төшкәч, кояшлар байып, инде иркенләп Җәмигъ мәчете янындагы спорт стадионына килеп, сәгать 21 сәгать 30 минутта, кичке 10 яртыда безнең инде бәйрәм салюты атылачак. Шуңа күрә анда да барыгызны көтеп калабыз, чакырабыз, бәйрәмебезне чын бәйрәм итеп үткәрик. Аннан соң бит инде безнең икенче көннәрдә сабан туйлар китә. Бу атна гомумән Аллаһның рәхмәте белән бәйрәмнәргә бик бай атна. Аллаһы Тәгалә инде матур итеп, әдәп белән, күркәм рәвештә, бер-беребезне кыерсытмыйча, бер-беребезгә начар сүзләр әйтмичә, шушы бәйрәмнәребезне матур итеп үткәрергә насыйп әйләсен. Һәм инде гаит, алдыбызда торган гаит бәйрәме барыбыз өчен дә мөбарәк булсын. Аллаһы Тәгалә улуклаган шушы көн, гаит көне, без дә аны җәмәгать улуклыйк. Балаларыбызга да аңлатыйк. Оныкларыбызны җитәкләп тә алып килик. Бергәләп шулай гаилә бәйрәме ясаганда, әгәр дә мәчеткә килеп бабай кеше үзенең улын ияртеп, оныгын ияртеп килеп, инде мәчеттән кайтканда аны әбисе кыймакларын пешереп каршылай икән, үзе бер зур шатлык, үзе бер зур нигъмәт. Шуңа күрә гаитебезгә килегез, мәчетебезгә килегез, бергәләп бәйрәм чарасын үткәрик. Һәм гаиткә килгәндә инде гаитнең үз әдәбе бар, шуның белән дә бераз сезне таныштырып китәсем килә. Иң беренче, гаит алдыннан 1-2 көн кала безнең фитр садакаларыбыз бирелеп бетәргә тиеш. Гаит намазы укылганчы, ул мохтаҗларга инде ирешергә тиеш. Чөнки әгәр дә гаит намазыннан соң бирсәң, ул инде фитр садакасы булмый. Уразадагы кимчелекләрне чистарта торган садаканың максаты югала, гади бер садака булып кала. Шуңа күрә гаит намазы укылганчы, атна кич көнне, пәнҗешәмбе көнне, көн дәверендә бирергә мөмкин. Җомга көнне иртә белән бирергә мөмкин. Шуңа күрә фитр садакаларыгызны да матур итеп, үз кулларыгыз белән мохтаҗларга таратырга әзерләнегез. Һәм инде гаиткә килгәндә бөтен тәнебезне чистартып, матур ак киемнәр киеп, ир кешеләр инде башларына матур түбәтәйләр киеп, хатын-кызлар яулыкларын бәйләп, үзебезнең гаиләләребез белән бәйрәмгә килик. Килгәндә инде элек-электән безнең халкыбызда ул инде пәйгамбәребез вакытыннан ук килгән Аллаһны тәкбир кылып, Аллаһны бөекләп килеп, шулай итеп бергә бәйрәмебезгә килеп, бергә шунда гаит намазларын башкарыйк. Аллаһы Тәгалә матур гына шушы бәйрәмнәрне үткәрергә насыйп итсен. Гаиткә килгәндә тырышыгыз бер юлдан килеп, кайтканда икенче юлдан кайтырга. Бу да пәйгамбәребезнең сөннәте. Һәм юлда очраган һәрбер кешегә «Әссәламу алейкум, хәерле көннәр булсын туганым, гаит көннәре мөбарәк булсын, тормышлар имин булсын, сау-сәламәт булыгыз» дип, изге теләкләр кылып, матур дугалар кылып, шушындый рәвештә бәйрәмне ясасак, Аллаһы Тәгалә үзебезгә дә бәрәкәтен бирәчәк. Раббыбыз Аллаһ Рамазан аенда кылган изгелекләребезне рәхмәте белән кабул итсен. Раббыбыз Аллаһ алдыбызда торган гаитләребезне мөбарәк кылсын. Аллаһ Раббыбыз һәрбер гаиләгә, һәрбер кардәшләребезгә, һәрбер туганнарыбызга шушы мәртәбәле көннәрнең бәрәкәтенә ирешергә насыйп итсен. Тормышларыбыз имин булсын, тәннәребез сау-сәламәт булсын, күңелләребездә иман байлыгы нык булсын, сөйләгән сүзләребез матур сүзләр, кылган эшләребез матур эшләр булсын. Бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булыйк. Һәр барчабыздан Аллаһы Тәгалә разый булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Бәхетле булыгыз. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Allah